Популяр җырчы Егор Крид Башкортстанның ат казанган артисты булып куйды бит әле. Башкорт эстрадасы үсешенә шулкадәр зур өлеш кертте микәнни? Татарстанда калышырга тиеш түгел минемчә. Татарстанның ат казанган артисты исемен кайчан бирерләр икән үзенә? Саулармысыз бу? Әйтче каналы, минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Егор Кридка чын исеме Егор Булаткин, зур исемне Башкортстан башлыгы Ради Хабиров шәхсән тапшырды. Ул Кридның җырларына искиткеч дигән бәя бирде. Иҗаты өчен зур рәхмәт әйтте. Кридны Башкортстан белән нәрсә бәйли? Юкса тумышы белән ул Пенза өлкәсеннән. Социаль челтәрләрдә Крид булай дип аңлата. Бала чакта ул Уфага еш кайта торган була. Чөнки анда аның туганнары яши. Абыйсы Анатолий исемле, апасы Наталья. Егор Уфаны үзенең концерт турларыннан калдырмый. 2017 елда аны хәтта шәһәр көнендә чыгыш ясарга чакырганнар. 2021 елда аны Уфада узган бер зур гына чарага шулай дәшкәннәр. Башкортстан законы буенча ат казанган артист исемен 10 ел һәм аннан да күбрәк вакыт актив иҗатта булган шәхескә бирелә. Крид исә 2011 елдан сәхнә тота. Димәк, бөтен формаль яктан ул бу исемгә лаек. Ради Хабиров белән очрашуда Крид Уфаны бик мактаган. Шәһәр көннән-көн күзгә күренеп үсә һәм уңай якка үзгәрә дигән. Егор Кридның исә Казан турында әйтелгән матур сүзләрен эзләп карадым, тапмадым. Димәк, Татарстанның ат казанган артисты исемен изгенә бирмәсләр аңа. Аның каравы икенче бер мега популяр җырчы Дима Билан Татарстанга еш килә. Республикабыз турында сәхнәдән һәрвакыт бик җылы сүзләр сөйли. Күпмедер вакыт Чаллыда яшәп алуы, Питрәчтә дә туганнарының гомер икәнен искә ала. С мамой недавно разговаривал сегодня. Она буквально позавчера приехала из Пестрецова. Я вообще всегда рад приехать в Казань, когда появляется любой какой-то повод. Әмма Татарстанның ат казанган артисты исемен биргән кеше юк аңа. Аның каравы татар эстрадасы үсешенә зур өлеш керткән артистларны күрмәмешкә салышалар. Әйтик, мин бик якын күргән җырчы Әлфинә Әсхәмова 1 ел элек безнең Әйтчедәге Мәскәүчә тапшыруның беренче кунагы булган иде. Әлфинә апаның 20 ел эчендә популярлык градусы бер дә кимемәде. Бүген дә яшьләр арасында краш ул. Аның репертуарыннан онытмаган җырын барысы да җырлый. Әлфинә Әсхәмова күптән инде халык җырчысы. Әмма формаль яктан аның хәтта Татарстанның ат казанган артисты исеме дә юк. Дөрес, гадел нәрсә микән соң бу? Әллә юкмы? Комментарийда фикер сырлагыз әле, яме. Инде дә сау булып торыгыз.